Bülürühünen Ahar Federaline sol setini sülbü behes günügar ahalınna sihili üyehe bilüte ustar belapı kepsir. Üehe bilüannanan bilüörühünen ahar federaline solga, muz kalıngahının kämedden 4 tonna adılı yuktaq masınalar ayanlılargar köngül tağısta. Bülü sollara ahaga saksiyonерный общество üehe bilüteğe filialın ülehettere, qar anyan masınalar berekka tikselderger anan kumaq kutan, sol belelerin turartan üleni baratın kemiger oңордулар. Grafik bıyıtından bulana aksınca bastaya gündür. Правительство кеннен график быйт, но бие веделати бу то жонун хар эдин наты оны то бу оны быйыл булан то бир тох бу халламыт то хлас күннәр тураннар бу келин бидә кетәтем не һәҗибтә оны 10 градус 5 градус 7 градус була манна оны элбага сада хар төһән бу то муспу кә томакка эрәдәтә. Быйылгы сылгы федеральный сол кайыскатыгар улар йылар кирдиләр. Хол буланнар такса җибтра Хыджан бәбәләрне анҗаннар ен туак таке улаганда шей хуак буламаты масына ажана таксыталабыта оны биге үертән карам барам быел бу манан көне булар иде бит. Бу көрәгә курды көбескән бу бастагы постан ике посткалы бу нара нюрбада киттән корона көтүнә маны көрәтә таксаллар. Онтан мантан бу якуска да киттән вихали бараһыннара бу хол уңаттынан аллара түһән онан шөйдүк айнылар. Үлелерге репетнестяк филиал үлеһеттере сахалы сиернен аал ототтон алажыннан аяк тутан Джон Серге этеңге аянныларгар багырдылар. Анна Герасимова, Александр Адамов, Саха телевидениете үһә билүү.